9-нчы сыйныфлар дәүләт имтиханнарын тапшырмый, 11-ләр өчен документлар дистанцион кабул ителәчәк. Югары уку йортларына кабул итү быел 20 июньнән башланыр дип көтелә. БДИ тапшыру үзгәрерме? Без бүген онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда таянык тапшыру, студияда Алмаз Фиятов. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Без сезне гадәттәгечә инде Татарстан Яңа гасыр студиясеннән сәламлибез һәм бүген соңгы вакытта актуаль булган тема ул да булса мәгариф системасы БДИлар тапшыру турында сөйләшәчәкбез. Дөрестән дә Марат әфәнде быел тормыш инде әйткәнебезчә үзгәрешләрен кертте. Шул ук дистанцион уку дибез, шул ук имтиханнар кабул итү. Менә сезнеңчә соңгы вакытта кабул ителгән карарлар камилме алар? Мәсәлән, шул ук 9-нчы сыйныфларның имтиханнары, дәүләт имтиханнары бетерелү һәм аттестацияны инде уку нәтиҗәләре буенча бирү. Әлбәттә, бу ситуациядә 9-нчы класста бирдермә ул дөрес, чөнки 9-нчы класс ул кадәр хәлиткеч әйбер түгел. Аларның практика күрсәткәнчә дә имтихан нәтиҗәләре агымдагы билгеләргә туры килә. Әйнде бу БДИны июль айында тапшыру ансы җитәкчеләргә күбрәк билгеле, чөнки аларның фактлары күбрәк. Әйнде мин июльнең ахыры иң соңгы вакыт дип уйлыйм, чөнки инде югары уку йортларына бит кирүне оештырырга кирәк. Бердәм имтиханнар, алар иң беренче иратта югары уку йортларына кирү имтиханнары. Шуңа күрә иң соңгы срокка куелган, бу срокларда аны эшләп чыгып булыр дип уйлыйм мин. Чөнки бу өлкәдә тәҗрибә зур инде, вакыты күчерелү балалар өчен дә, имтихан алучылар өчен дә зур әһәмияткә ия түгел. Илнур әфәнде, быел дөрестән дә үзгәрешләр зур һәм шул исәптән инде кабул итү комиссияләренә дә күпмедер үзенең эшчәнлеген үзгәртергә туры киләчәк. Менә сезнең эшчәнлектә ниндирәк авырлыклар туды дип әйтик, ниндирәк үзгәрешләр булачак? Яңа коронавирус инфекциясы таралу сәбәпле безнең кабул итү системасына яңа үзгәрешләр кертелде. Россия Федерациясының фән һәм югары белем министрлыгы 3 апрелендә 547 номерлы приказы нигезендә 2020-2021 уку елына югары белем бирү программалары буенча укырга кабул итү үзенчәлекләрен раслады. Бу үзенчәлекләр нигездә түбәндәгеләр. Беренчедән, укырга керү өчен гариза һәм барлык документларда безнең югары уку йортларының шелтәрләре аркылы дистанцион рәвештә генә биреләчәк. Аның өчен барлык документларны да яки сканерлау, яки фотога төшерү ярдәмендә электрон формага китерергә кирәк булачак һәм документларны дистанцион бирергә туры киләчәк. Мәсәлән, Казан Федераль университетында гаризаны һәм документларны бирер өчен 20 июньнән башлап мөмкин булачак. Аның өчен КФУ студенты булган социаль челтәрендә теркәү үтәргә кирәк. Теркәүне хәзер үтәргә мөмкин. Ләкин гариза бирү бары мөмкинчелеге 20 июньнән генә ачык булачак. Әйе, без әле алга таба сөйләшербез менә бу кабул итү мөмкинлекләре турында. Бер яктан бу бәлки әле җиңеләйткәндер. Кемнәрне мәсәлән шул ук районнардан килеп йөрмәс өчен онлайн форматта һәм алданрак тапшыру. Ләкин быел бит әле тагын бер каршылык туды, ул да булса менә шушы 11-нчы сыйныф укучыларының соңгы моментта дип әйтик, соңгы айларда алар тулы куәткә әзерләнә алдылар микән, Надир? Дистанцион укыту вакытында тулы белем биреп була микән? Һәм менә бу мәсәлән шул ук укытучылар белән аралашмау, күзгә күз карашы дип әйтик инде дәресләрдә һәм нәкъ менә иң кызу чорда аларны аерып куйдылар дип әйтергә була микән? Әлбәттә, ул укытучылардан тора һәм укучылардан тора. Чөнки мәсәлән, бик күп укучылар өйдә утыру сәбәпле, мәсәлән, анда сәгать 8-дә тормыйлар. Шундый бер нинди проблемалар туа. Һәм инде әлбәттә без аңлыйбыз, әйе, Казанда мәсәлән интернет яхшы, барысы да яхшы. Минем мәсәлән монда такта тора, мин балаларга шалтыратып тактада бөтен материалны аңлата алам. Әмма башка укучыларда, күбрәк районнарда такталар да юк, мәсәлән, интернет та юк. Һәм инде гаиләләрдә анда
3 bala üse bir notebook ya вообще notebook da yok mesela bulmayacak. Hem indi şuna göre problemler da tuğa. Ol birinci moment. İkinci moment psikolojik yaktan. Hazır bizning şu yegane küp tapkır kuşireler. Hem indi balalar öyle mesela vakti mali küp. Hazır vakitte pakağa hazırlanmıyor. Hem indi şu ağırlıklar kelip çığa balalar içinde. Çünkü onlar hele 17-18 yaşlı balalar ben anlap bitirmeler şu imtihanın en mühimliğin. Hem indi şuna göre kayber balalar alar bilen kübrek işlerge turı kile. Hem okutuşlarga da bu şırakta okutuşlarga da kıyınga turı kildi. Mına bu soңғы kıngırav aldından bizning minister, Fen hem Magarif minister Rafiz Burxanov da öz fikrini bildirgen edi. Tыңlап өтегәл, аннары devam ettiririz. Hürmetli okutuşlar, soңғы 2 ayda onlayn rejiminde işlerge mecbur bulu sebeple sizдің иңнәрегезгә бик зур жауаплылык düştü. Sizge derslerine distansiyon formatta балалар белән генә түгел, укучыларның ата-аналары белән дә алып барырга туры килде. Кыенлыклар булуга карамастан, siz моны тиешле дәрәҗәдә башкардыгыз. Ата-аналар һәм балалар эшегезгә тагын да зуррак хөрмәт белән карый башлады. Укытучының авыр хезмәтен тулысынча бәяли алды. Бер туктаусыз izlənülərdən icadi işçənlikdən тұрған tağın bir oku yılı üçün sizə zor rəhmət. Oquşularınızda niçik sağınığınızı biləm həm yana oku yılını yaratqan məktəblərinizdə başlarsınız deyip ышанам. Üstüne mında bütünüsü de ziyan көргендер, оқытушылар гына түгел, оқучылар да, ата-аналар да. Марат әфәнде, тулай менә быелгы хәлләр дип әйтик, алар мәгариф системасына җитди үзгәрешләр кертергә сәләтле микән? Әле бу вакытлыча күренеш һәм киләчәктә без гадәти режимга әйләнеп кайтырбыз микән? Әлбәттә, бу вакытлыча күренеш. Без киләчәктә килерлек булган системага әйләнеп кайтырбыз дип уйлыйм. Çünkü balalar bilen torudan toru işle ol bir efektivli әйбер. Endi ilk zamanlarda büyügende halinden kilgen kişiler balaların ayırım okutucu bilen okutalar. Elbette bu kıyvatkat şey, lakin anın sıfatı tağında zorrak. Siz tarihtan da oku bilesiz, indi hazırki zamanda da var. Kişiler hallerinden kilgende bağlarına ayrım okutucu yallab okutalar. Bu bir efektli. Endi bu büdjet tarafından okutulganda elbette endi klasta 25 kişiye bir okutucu bulganda da bari bir anın efekti zorak. Çünkü yıl bala ol, müstakil kişi tügel. Elbette bağlar arasında da türlü kişiler var. Baralar arasında bir 5% müstakil okuyalatırgan balalar. Lakin kalganlarına aların okutucunun rolü büyük zor. Şuna göre bu sistemi min vakitli çağına deyip olayım. Hem o ağır hal yetişkenden yine aynı normal zamanlar gelip jitüge ol yanıdan üst sistemisine aylanıp etecek. Min indi bu hallerinin tecrübesinden çıkıp bizning il bu eksperimentini boş bir kayçan da kavatlamaz deyip olayım. Çünkü bu ağrılarını uzar için normal grip rejimi ciddi. Ayrım mekteplerde elekkiçe karantin kirtip ağrılar köpeygende bir ilini tuktatmay, işten tuktatmay uzu. Mesela bunday tecrübeler var. Belarusiya, Şvetsiya bir nindi karantinsiz uzdu. Hem alarga bir nerse bulmadı. Biz aytib ketdik, Marat әфәнде, күшә дип, вакытлар дип Надир син дә әйтә башлаган идең. Шулык БДИ вакытларын күчерәләр дип. Ничек уйлыйсың? 11-нче сыйныф укучылары стресс кичерә микән моннан? Һәм менә бу һаман үзгәртү, ул бит инде БДИ тапшыру шулай ук стресс алар өчен һәм көтелмәгән хәлләр һәм билгесезлек аларны әле тагын да башларын авырттырмады микән? Elbette stres geçirdiler. Min de şunu görem, bütün okçular da şunu göre. Balalar için bu bir ağır situasyon. Elbette ama indi türlü iştiraklar kelip çığa. Hem indi biz hazır bulurga tiyiz. Balalar bilen de kübrek işlerge tiyiz. Şu vнимание kübrek belki nindi temalar anlamasalar kübrek alar bilen işlerge kirek. Mesela offline formatta min bala bilen bir saat içinde söyleşe alaydık. Hazır indi
online formatda iki iştirak gerek. Elbette bizim için o benim için stres değil. Mesela benim için stres değil. Çünkü ben materyalını anlatalım online'da, offline'da. Benim için bir zor ayırma yok. Ama vakit kübrek gerek. Hem kabul iti de özgəredir әле. Мәгълүматны онлайн күзгә күз карашып аңлату ул бит әле бөтенләй башкадыр. Шулаймы? Elbette hazır indi bizning may, iyun ayları күп балалар mesela yol günlerinde, daçalarda, avullarda, hem de internette bulmaska bulmay, hem de türlü şartlarda kelip çıkar. Hem de kübrek aytasım kile, min hazır şehir turunda sileyim. Ama rayonlarda o situasiya azgına tağın daha uğrar. İlnur Efendi, kabul itüde bu yıl BDI topşuru, indi əgər də kabul etü sistemasını olsaq biz bu yıl özgərişlər buldu. Şul hesabdan dokumentlarını indi BDI topşırğançı uq nəticələrini bilgənçü verirgə mümkün. Mənə bu nindi ağırlıqlar getirib çıxacaq ikən. Әллә kirisinçə jingləşdirəcəkmişni? Bu yıl 20 iyundan dokumentlar kabul etü başlanacak. Lakin o vakitte çıkarılış klasları BDI'ni bire başlamaganda bulacaklar. Lakin biz barlıq BDI nəticələrin bir federal baza arqılı tekşirəbiz. Hem özümüzün sistemiga kirtəbiz. Hem nərsəytəsi ilə mənə birinci kini bilgilik dokumentlar kabul etünin. Lakin sonraki kini dokumentlar kabul etünin şulay yox. Kimler imtihan birib kiralar vuzda, alarının imtihan biru srokları deyip aytik. Hem prikaz çığı srokları bizden BDI birden devlet imtihanları neticeleri bilgili pinge beyli. Şuna göre hazırki vakitkaça vuzlarda okuçular da çıkarılış, klas okuçuları da atanalar da elige bilmiyorlar. Kürü turunda prikazlar mesela kaysı kinne bulaşak ikenini. Hem buna revuşlu biz kitabız. Sen hem yukarı bilim ministerliğinden yana prikazlar deyip ayttık. Bu günlerini təğəyin göstərkən. Hem tağın indi qarşılıqlar, hem qiyinliklar bulaşaq. Bu turda biz reklamdan sonra söyləşirik. Татарстан Яңғасыр телеканалында таянуq тапшыру biz bu yılғы мәгариф системасы һәм гомумән менә BDI-лар тапшыру турында сөйләшәбез. Марат әфәнде, рекламага киткәнче без инде күпмедер дәрәҗәдә әлеге хәлләрнең үзгәрәчәкме юкмы икән сөйләшкән идек, ләкин шулай да быел барыбер ниндидер эксперимент рәвешендә укучылар, бигрәк тә менә бу 11-нче сыйныф укучылары калгандыр. Кабул итү системасы гомумән җиңеләйтелмәсме икән укучылар өчен? Bu imtihanların nəticələrini bilib ata-analar üçün zor əhəmiyyətli. Çünki bilgiler, ballar bilgili bulgaçkına ata-analar hem balalar yukarı okuyutların sayılı. Çünki üzümün bilimine objektiv bilgiler o zor əhəmiyyətli. Şuna göre yukarı okuyutlarga dokumentlar kabul etinin datasının birinci kine əhəmiyyətli tügül, sıngı kine zor əhəmiyyətli. Sıngı kine dokumentlar kabul etinin bilgilenirge tiyiş, liginin rezultatları, BDI'nin rezultatları, neticeleri bilgili bulgaçkına. Çünkü mansız bu neticelerini bilmi, dokumentlar birinin məğnəsi yok. Hem 11-nче sınıf укучылары да үз фикерләре белән белеште. Бергәләп видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Мен рус теле, математика профиль һәм физика фәннәреннән экзамен бирәм. Экзаменне борайга күчерү минем өчен файдалы булды, чөнки мин бик әзерләнеп бетмәгән идем. Хәзер шушы бер айда мин бүтән калган пробелларымны битереп, күп бал җыярга тырышам. İmtihanlarımı уңышлыгына биреп, медицина уку йортына керергә телим. Шуның өчен химия, биология фәннәрен сөйләдем. Быел илдә шундый хәлләр булу сәбәпле безгә имтиханнарны соңрак бирергә туры килә. Шул сәбәпле без соңгы чирекне дистанцион тәмамладык. Барыбер дә инде бу дистанцион уку вакытында миңа укытучы белән күзгә күз карашып аңлашу җитмәде. Быелгы 11-нче сыйныф укучыларының барысына да мин имтиханнарын уңышлыгына биреп, теләгән уку йортларына керүләрен телим. Күргәнебезчә, Надир, монда әле кемнәргәдер киресенчә файдага киткән, димәк, әзерләнергә вакыт күбрәк дип. Менә килешәсеңме? Чөнки кайбер укучыларга киресенчә вакыт кирәк бит әле. Кемнәрдер стресс кичерәдер, кемнәрдер әле шатлангандадыр әле монда. Әлбәттә, егет Илназ исеме әйткән иде, минем тагын бер ай бар ва теге шул пробелларымны теге хәлитергә дип. Әмма
Шул белмим әле, теге шул бер ай эчендә ул эшләрме юкмы? Чөнки 11 ел элек эчендә шул пробелларны әгәр капламады, хәзер бер ай эчендә каплармы юкмы, без әле белмибез. Әмма әлбәттә балалар аңлый икән, әйе, тагын бер ай бар, шул күбрәк вакыт хәзер бөтен пробелларны каплыйм. Ул әйе, әлбәттә яхшы, тагын бер ай, һәм мин бөтен балаларга хәзерге вакытта, кем безнең тапшыруны карый, шул айны сезгә тагын бер ай биргән вакытны бик файдалы итеп үткәрегез. Әйе, дөрестән, монда кем әзерләнә, аларга инде бу өстәмә ай ярдәм итәчәк. Ә кем моңа кадәр әзерләнмәгән, алар инде бер айда гына ашап туймаганны инде ялап туймый дигәндәй. Илнур әфәнде, кабул итүгә яңадан кайтып калсак, монда әгәр дә инде документларны онлайн кабул итә башладык дидек, менә чыгарылыш сыйныф укучыларына кайда мөрәҗәгать итәргә, кайдан табырга мәгълүматны? Шул ук мәсәлән, Казан федераль университетына керер өчен ниндирәк адымнар һәм юллар үтәргә кирәк икән? Иң беренче чиратта безнең бөтен мәгълүмат кабул итү комиссиясының сайтында, бу бөтен вузларда да төп мәгълүмат, дөрес мәгълүмат бары шул сайтта гына. Һәм шулай вузларның социаль челтәрләрендә төрле төркемнәр бар, кабул итүгә багышланган. Шул төркемнәрдә шулай ук дөрес төгәл мәгълүмат була. Димәк, кабул итү этаплары дигәндә беренче чиратта Казан федераль университетына кергәндә барлык укырга керергә теләүчеләр безнең КФУ студенты булам социаль челтәрендә регистрация үтәргә тиеш, теркәү үтәргә тиеш була. Анда шәхси кабинет барлыкка килә һәм шул шәхси кабинетта безнең 20 июньдә гариза бирер өчен безнең мөмкинчелек ачыла. Димәк, 20 июньнән башлап гариза бирергә мөмкин булачак. Һәм шулай ук кемнәр имтихан бирергә хокукы бар югары уку институтында, шул шәхси кабинеттан безнең алдан билгеле булган расписание буенча алар дистанцион формада имтиханнар да үтә алачак. Әйтеп киткәнемчә, гариза бирүнең соңгы көне имтиханнарның кайчан башланып, кайчан бетәчәге һәм приказларның кайчан булачагы турында әле төгәл генә мәгълүмат юк. Әйе, дөрестән дә, аны әйтеп тә булмыйдыр. Марат әфәнде, ничек уйлыйсыз, әгәр дә менә июльгә күчерде икән, соңгы моментлар дип әйтик, тапшыру августларда да әле вакытында кабул итүләр, менә бу бөтен мәшәкатьләр булачак. Сентябрьдән гадәти нормаль режимда укыту башланырга дигән өмет бармы икән бу очракта? Сентябрьдән башлау дигән өмет ул зур әһәмияткә ия түгел. Мәсәлән, без укыганда реаль 1 октябрьдән укый башлыйдык. Чөнки безнең студентларның бөтенесен бәрәңгегә җибәрәләр иде. Исегездә бәлки яшьләр белмидер аны. Уку реаль рәвештә без 1 сентябрьгә җыелайдык та бәрәңге җыярга китеп бара идек колхозларга. Хәзер шуңа кайтып калмас микән яңадан? 1 октябрьдән укый башласалар да бернинди зыян юк. Шуңа күрә иң мөһиме кабул итүне төгәл һәм дөрес үткәрү. Инде БТИның нәтиҗәләренә килгәндә, монда балаларның ничә ел күпме хәзерләнүе, нинди формада хәзерләнүе бик зур әһәмияткә ия түгел. Әлбәттә әһәмияте бар, ләкин иң зур, иң онытмаска кирәк, сандугач ул укыган чыпчык түгел. Чөнки БТИ имтиханы ул кешенең сәләтен дә тикшерә. Ул интеллект коэффициентын тикшерү имтиханы булып тора. Чөнки бер укытучыда укыган балалар төрле нәтиҗә бирәләр. Бу нәрсә дигән сүз? Иң беренче чиратта кешенең сәләте. Югары уку йортында уку өчен белемнән күбрәк сәләт кирәк. Чөнки мәктәп белеме югары уку йорты өчен зур әһәмияткә ия түгел. Югары уку йортында бөтенләй башка белем бирү системасы, башка идеяләр. Аның өчен кешенең уйлау сәләте кирәк. Һәм БТИ имтиханнары шуны тикшерә. Бу инде хәзерләнеп кенә үзгәрми. Димәк, Надир, килешәсең икән әлеге фикер белән һәм гомумән быел бәлки соңгы хәлләрне исәпкә алып, кемнәрдер әйтә, БДИны гомумән әле быел тапшырмаска да мөмкин дип. Менә бу фикергә ничегрәк карыйсың икән син? Марат абый белән килешәм, әлбәттә, югары уку йортлары баланың, безнең укучыларның сәләтен тикшерә. Һәм инде анда университетларда яхшы укыр өчен син инде анда ничек әзерләнәсең дә кирәк, нинди сәләтең дә бар, ничек синең җаваплылыгың зурмы юкмы? БДИ әлбәттә булачак.
Әлбәттә булачак, чөнки БДИсыз университетларга ничек бала керә инде, әлбәттә булачак. Һәм минемчә, июль айында ул булачак, хәзер инде безнең расписание бар, һәм инде шул вакытта булачак дип өметләнеп калабыз. Әлбәттә, чөнки шул министрлыкта фән һәм мәгариф министрлыгы, ул бит инде Роспотребнадзор белән бергә шул расписаниены ясады, һәм инде көтәбез, әзерләнәбез. Һәм тагын бер мөһим мәсьәлә ул татар телендә БДИны тапшыру. Быел менә Марат әфәнде, сезнеңчә үзгәрешләр булачакмы? Һәм елдан-ел татар телендә тапшыручылар саны ничегрәк үзгәрә икән? Татар телендә БДИ юк. Чөнки булырга мөмкин түгел, ул инде күптән юк. Хәзер инде мәгариф законнары нигезендә 10-11 классларда туган телдә укылу тыелган. Шуңа күрә туган телендә укымаган кешеләр туган телендә БДИ принципиаль рәвештә бирә алмый. Инде бу закон, хәзер инде закон нигезендә бу бирү каралмаганда. Инде татар теленнән туган телдән БДИ бирүдә ул вакытлыча гына, чөнки хәзер 18 елда кабул ителгән закон нигезендә 10-11 классларда туган тел укытылмый. Шуңа күрә хәзерге көндә туган телдә уку бездә төп мәктәп белән чикләнгән. Ул 9 класста тәмамлана. Әлбәттә, бу халыкларның хукукын бик зур бозу, бөтен дөнья нормаларын бозу, шулай да безнең ил бүгенге көндә шул юлдан бара. Югары уку йортларында бюджет урыннары ничегрәк, Илнур әфәнде, кимиме ел сайын? Һәм менә быел шул ук бюджет, читтән торып уку һәм түләүле укыту кабул итү үзгәрәчәкме икән? Бюджет урыннары кими дип әйтү дөрес булмас иде. Чөнки мисал өчен ул бакалавриатта кимесә дә, магистратурада арта. Шуның белән бергәлектә гомумән алганда ул бик үзгәрешләр кичермиләр. Ләкин шул моментта дип әйтик, мәсәлән, гуманитар юнәлешләр буенча кимесә, киресенчә, техник юнәлешләр буенча ул бюджет урыннары арта гына баралар. Һәм монда ишетеп белгәнебезчә инде безнең быел әйткәннәр иде, бюджет урыннары тагын да артырга мөмкин дип. Менә моның турында мәгълүматны шулай ук һәр вузда хәзерге моментта көтү хәлендә. Әгәр дә бөтен факторларны исәпкә алсак, Надир, ничек уйлыйсың, быел менә БДИ тапшырып 11 сыйныф укучыларның хыялларын чынга ашырырлар микән? Һәм монда ниндидер чит факторлар йогынты ясамас микән? Җаваплы балалар 11 ел эчендә бик яхшы укыган балалар әлбәттә керә. Ул шул коронавируста комачауламас, инде бер нәрсә дә комачауламас, чөнки инде укыган бала. Әмма без шул ситуацияны әлбәттә онлайн дистанцион укуны да шул тәҗрибәне алга таба да кулланырга без тиешбез. Һәм инде киләчәктә мәсәлән, Марат абый әйткән иде, шул офлайн форматына кире без кайтабыз. Әмма минемчә шул безнең онлайн, офлайн уку-көтү симбиозы килеп чыгарга тиеш. Без гомумән шул форматка хәзер үк кире кайтсак, ул бик зур адым артка булачак. Һәм инде без шул ситуацияны исәптә тотарга тиеш. Һәм инде кем белә, киләсе елга мәсәлән нәрсә булыр. Киләсе елга бер нәрсә дә булмаса, 5 ел, киләсе, белмәм инде, 10 ел алга нәрсә булыр икән, без белмибез. Димәк, нәтиҗә ясап әйтсәк, Марат әфәнде, ничек уйлыйсыз, быел БДИ тапшыруда нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Быел БДИ тапшыруда балаларга, ата-аналарга бик борчылмый, ныклап әзерләнергә кирәк. Әйнданың нинди срокларда тапшырылу зур әһәмияткә ия түгел. Һәм гомумән, әгәр дә имтихан нәтиҗәләре бик сез теләгәнчә яхшы килеп чыкмаса да, ул нинди трагедия түгел, чөнки дөнья киң, дөньяда мөмкинлекләр зур, үзегезнең сәләтләрегез буенча эшләп яшәргә язсын һәр вакытта. Таяну нуктасы тырышлык. Иң беренче чиратта тырышырга кирәк. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Әлбәттә, инде менә бу үзгәрешләр, соңгы вакытта булган хәлләр мәгариф системасына зур кыенлыклар китермәсен иде. Сау булыгыз. Сәм булыгыз. Нинди генә үзгәрешләр булмасын, карарлар кабул ителмәсен, укучылар моңа әзер булырга тиеш. Абитуриентларга уңышлар теләп сау булашабыз.
Исәнлектә күрешергә язсын.